Әрләр дөньядагы иң яхшы пешекчеләр дигән мәкалне өйдә пешерергә яратмаучы хатын-кызлар уйлап чыгарган диләр. Сәлам дуслар, ТМ телеканалында тәмле көрәш тапшыруы һәм бездә кунакта бүген иҗади, җырлы, күркәм, матур, гаилә матур пар Фидарис һәм Розалия Муртазиннар. Бер кул чабып каршы алып, алкышлап дәстәләгән Фидарис, сәлам. Сәлам Булат. Сәламсез, саумысыз Розалия. Я. Гадәттә безгә килгән кунакларга инде мин үзем дә сорап бирәм, алар үзләре бераз гына дулкынланып, каушап калып, алып килгән бүләкләрен дә оныталар бүләк итәргә шулай. Кайтып китәләр анасы үз бүләкләре белән. Мин шундый сорыйм. Бүләк бармы соң ТМ телеканалына? Әлбәттә, Булат, без бер кызык кына бүләк алып килгән идек. Сиңа кухняда кирәге чыгыр дип. Шаккаттырыгыз әле мине. Менә шушындый сәгать ашарга пешергәндә көймәсен өчен, янмасын өчен вакытын килеп куясың да, минуты белән шалтырый башлый. Так. Әйбәт. Әйдә без аны әлегә сүндереп торып, безгәдер бит инде бу. Бу сезгә бүләк. Тәмле көрәш. ТМ каналына. Музей. Фидарис, Розалия Муртазиннардан алып килгән бүләк өчен зур рәхмәт. Без аны әллә кай еракка түгел, хамышылтырып торайым. Менә монда гына алып куябыз, сезнең аркагызны җылтып торсын һәм инде кирәкле тиешле вакытны безгә күрсәтеп торсын. Димәк, кунакларыбыз килде. Бүләкләр тапшырылды. Тапшыруыбызны башлыйбыз. Я, тапшыруны башлар өчен башланың шартларын аңлатырга кирәк бит инде. Тәмле көрәш булгач, сез бүген икегез әлеге барьерның дип әйтик инде ике ягында. Һәм сез бүген көндәшләр. Кара-каршы көрәшәчәксез, әлбәттә, пешерү осталыгында. Күреп торасыз, өстәлдә бар. Татарча әйтсәк инде, Сөләйман балыгы русчасы. Лосось, балык бар, гөмбә бар, яшелчә бар, суган, бәрәңге, сыр, май, сөт. Һәм хәтта татлы борыч та күрә. Һәм яшел үлән дип әйтәбез инде без. Шуннан нәрсәләр кирәк? Һәм берәр төрле салат. Кайсыгыз әйтә, кем нәрсә әзерли ала балыктан? Мен пешерә беләсезме сез? Әйдә, Булат, мин Әйдә, җегетләргә һәр вакыт ташламайм бу. Әйе. Мин салаттан башлармын. Салатның исеме Х дип атала. Х дип атала. Ярый, инде башка хәреф белән булмагач. Х. Х булсын. Эсә Х. Экскаватор дигән. Менә башлап җибәрергә кирәк. Ул нәрсәдән соң нәрсә ул? Нәрсә белән бәйлеме? Нәрсә салынамы? Әйе, кыскача гына. Монда була балык, монда була безнең суган, монда була безнең кыяр. Менә без күрәбез, монда кыяр бар. Шулай таш кабак та бар әле. Әйе, безгә кирәк була шулай ук петрушка. Петрушка безгә кирәк була, кызыл борыч. Шулай ук инде безгә кирәк була. Аңламыйча бөтенесен турасында һәм балык та саласың. Әйе, әзгенә уксус кирәк була әле, әйе. Балыкны ничек әзерлисең? Кайнар аш. Кайнар ашка килгәндә безгә кирәк була. Менә монда безнең кабачки. Шулай ук инде безгә кирәк булар укроп, лимон, гөмбә, һәм инде шулай ук кызыл борыч. Нишләтәсең алар? Кирәк асаңлашыла. Без аларны пешереп, аерым-аерым матур иттереп, зип салып, лимоннар белән бизәп, петрушкалар белән Чип алырга ашыйбыз. Шушы юбзаны пешерәбез әлбәттә. Пешерәбез. Без асый шундый стейклар, һәм менә шушында сливканы без әзрәк утта тотып алып, карри дигән приправалар салып, без аннан шундый соус ясыйбыз. Бик тәмле була. Филенгән була. Губчи бабчи. Яшәү бик рәхәт торган белән, Шуның хәтле белән. Я, Залия. Бик кызык. Син дә шулай кыланачаксыңмы? Мин шулай кыланам, менә Фидарисны тыңлап тордым да, ул ушым китеп вообще. Ул шулай итеп кыздырып, бөтен нәрсәне кыздырып ясагач, инде ул иратларча. Иратлар әйтә кызганы берне. Алар бит калорийны ярата, бит инде. Ә мин менә шундый җайлы итеп инде парда пешерәм мин балыкны бүген. Әйе, паровой була, диетический була инде бу. Менә шулай ук яшелчәләрне кушып, кыяр, кишер, бәрәңге, турап, ансы белән инде мин горячий ясармын. И салатка тоже. Аңа нәрсә? Аңа гөмбә кушырмын. Анда булыр баклажан. И дәш карарбыз. Әйе. Бәлеше ди, кабак бәлеше ди дуслар. Шуңа нәрсә килеп чыгасын сез үзегез дә күрә алачаксыз бүгенге тапшырыбыздан. Мин сезгә старт бирәм. 3-2 бер әйдәгез киттек. Кулларыгызга аласыз балыкларны. Бисмилла әйтеп башлыйбыз, Булат. Әйдә.
басшылық. Кисәрбез моны. Мында қарале бір тапшыру башында оймен. Силе башады. Эшле тыңлагыз. Біз эшли силегез, эшли тыңлагыз. Алайса тыңлап кына тұрсаңыз бармайшақ. Фидарис әлле нәрсе нишкелектер белән әйтте, мен чынлапта исем акылым китте. Ул мәллә сезнең идә пешекче. Фидарисме? Ну біз аны белән пешерәбез инде без. Тырышак була инде. Ул. Юк, үзе генә пешермей. Без аны белән икәүләшеп пешерәбез. Хәтта 8 мартка да бер нәрсә пешергәне юк моны. Гомумән 8 мартта без була теге кеше эшләгәндә яйтабыз. Кеше яйткәндә без эшлибез бит инде. Шулай булгач без бәйрәмнәрдә өйдә тормыйбыз. Аңлашылды. Ягъни бәйрәмнәр дип инде бәйрәмнәргә без әле аерым күчербез, чөнки фидаристлар үзләре бәйрәмнәр өлкәсендә шактый көч түгәләр дип әйтик әле без. Эрик аңа ясабалык. Шулай бит үзләренең хәтта бар агентлыклары, аның хакында да бераз сорап. Гомумән сезнең биография әле менә таныштырабыз безнең тыңлаучыларыбызны, тамашачыларыбызны, телевизион тамашачыларын дип әйтик. Тумыш белән безнең Фидарис Казан җегете, шипшин Казан җегете, Казанда туган, Казанда үскән. Әйе булат. Силектүгә тияниләр менә шундый кешеләр дип таныштырып китә аласың. Казанда 1986 елны Казан шәһәрендә туганмын. Яшьле җәендә дигән булды. Һәм инде әтиәниләр минем Оршаягыннан, алар инде өйләнешеп, гаилә корып Казанга килгәннәр. Без 5 бала туганбыз Казан шәһәрендә. Гадел Кутуй урамында 5 бала яшәдек. Субханалла. Миңа 18 яшькә кадәр ул елны инде без аннары күчтек. Күчтек Мәскәүгә дә, күчтек баштагы монда 2нче районга, Яңа Савин районына. Шуннан киттек Мәскәүгә. Мәскәүдә тордык, абый белән, әтиәни белән 3 елга якын. Менә шулай укыдым. Мин үзем инде 40нчы училищеда, ул Гвардейский урамында урнашкан иде, хәзер инде ул юк. Һөнәр училищесында. Әйе, ул анда резьба по дереву дип әйтегән, бурыча әйткәндә, агач кисү буенча Әйтәм бик оста кисәсен, сен пычак белән белеп түгел, балыкны да куян кисәсен. Әйтәм бит нәрсәдер бар. Балык тотырга яратабыз, бәлки теге авылда әзрәк балык тоткач. Бухалап пешергәндә. Резьба по дереву дигән һөнәр кирәк булдымы сиңа тормышында? Без укуны бетерүгә, мин башта Мәскәүгә барып кайттым инде әйткәнемчә, 18 яшьтә. Шуннан кайткач, туган авылымда наличниклар эшләдек без. Туган авылым әле төзелеп килгән вакыт. Ул вакытта әзерләнәләр, төзиләр, без шул центрда бер оешма, шунда наличникларны ясадык агачтан. Без 4 егет әле. Бер атна Ул наличниклар трамар һаман. Әле дә килгән саен мин аларга карап китәм, менә шушы наличникларны ясадым дип. Күп итеп акча бирделәрме шуның? Әйе, шуннан соң инде без менә шул эшли башладык, инде җырлар өлкәсенә кирип киттек. Наличниклар ясыйсы ничек? Кешеләр иҗатка килеп төрле юллар белән була, әйме? Әйе. Монда наличниклар ясаганда җырлый башлаган нәрсә дәрәҗәдә. Кирип киткән шунда. Наличниктан инструментлар тавышына моңлана. Шулай торып, әкрен генә менә 2009 елны без күрештек, менә Розалия белән. Розалия белән килеп җиттек, яра. Розалия һәм 2009 елда хәлгә килеп җиткәнче, Розалия туган бик матур табигать теле, бик күп моңлы җырчылар, эстрадага, татар сәнгатенә бүләк итүче Актаныш районында. Актанышның үзеннән. Менә Актанышта тудым инде, Актанышта үстем. Без гаиләдә 2 бала. Икегез дә җырлыймы? Юк, минем абыем бар, ул Чаллыда яши. Юк, ул җыр буенча түгел, ул строительство буенча. Төзелеш буенча. Төзелешне бетерде ул Казанда. Хәзер шуның буенча эшли Чаллыда. Мин шул мәктәпне бетергәч инде Актанышта килдем монда Казанга инде укырга. Актанышта чагында инде шул музыка җырладым инде анда. Кичкенәдән җырлап үскәнсеңдер инде килгәләргә карап. 6 яшьтә инде иң беренче сәхнәгә чыктым мин. Актанышта шулай. Әлбәттә барганчы башта сәхнәгә чыгалар. Менә шуннан соң инде Казанга килдем дә инде музыка училищесын бетердем Аухадиева исемендәге. Аннан соң менә шул училищены бетергәндә инде Фидарис белән таныштык. Ялгыш кына булды ул, әйе. Ялгыш кына бик кызык кына булган ул танышу. Әйе. Танышу тарихы булган ул 30 декабрьме, 31 Ансын Фидарис бик оста сөйли. Фидарис сөйләсеннәр. 30 декабрь 2008 елны без Казан шәһәрендә үзәктә
дуслар, энекәшләр белән очраштык та, кайтырга чыктык. Кайтырга чыктык кая? Өйгә? Өйгә, Яңа Савин районына, шушында өйгә инде. Үзәктән. Үзәктән әйе. Кичке яг инде, оның бір оннар булгандыр инде. Автобуслар йөри әле, мәйтәм. Безнең автобус Киләме, килмәме? килми мансын мәйтәм. Хәзер әйтә алмыйм, но мәйтәм күрәм анда 35-нче маршрут автобус килә, мәйтәм әйдә, шуңа утырыйк әле. Каядыр безнең якка кайта бугай ул мәйтәм. Кая кайтса да шунда кайтыр дидек дә. Энекәшләр белән кире утырдык инде. Юк, шунда кондуктордан сораган, барамы дип юк дип. Әйе, кире утырганнар. Кире утырдык та, автобусның иң артына барып утырдык та. Карыйм монда ике кыз утыра, берсе телефонда сөйләшеп утыра, дәрәзә кырына. Татарча сөйләшә Әйе, иде. татарча сөйләшеп утыра. Ансы ишетмәдем дә инде татарча. Ярар, шуннан так. Янында утырган кыз телефондан сөйләшми иде. Ә мин энекәш белән Фанур исемле энекәш белән утыра идем. Каршы якта. Һәм инде бу кызлар белән сөйләшеп киттем. Телефоны белән сөйләшмәгәне белән. Аннары соң инде билгеле булды алар. Эштән кайтчы булган, гумда эшләгәннәр иде алар. Бу кыз белән танышып, телефоннар алмашмакчы идек. Теге кыз минем часы бар дип чыкты да төште, китте автобустан. Калды Розалия бер үзе тәрәзә кырында утырып. Энекәшкә мәйтәм, кая утырып тора әле мәйтәм. Кичкенә секунд кара, чыгышы танышалар. Әйе, бардым да. Шибәркәй. Теге бош урынга барып утырдым инде. Көтеп утырдым, телефоннан сөйләшеп бетергәнен. Мен аптырап карап торам инде моңа. Башта тәрәзәгә карап сөйләшә бу, һаман минем килеп утырганны сизми дә бу. Имеш. Әйе, аннар телефоннан сөйләшеп бетерде дә инде, без инде шунда сүз башлап, ничектер сөйләшеп киттек дә. Шулай юк. Ул телефоннар белән алмаштык та, Розалия чыгып китте. Мин аның телефонын күтәреп кайтып киттем, күрмәде икән. Әйе. Һәм дә инде яңа елдан соң Розалия Актанышка киткән иде яңа ел каршыларга. Әни яна, әнисе яна. Һәм Актаныштан кайтуга инде без аны белән шалтыратыштык. Мин аңа шалтыраттым, һәм инде эш урынына барып Свидание булды инде. Мунчаклар сата иде, әйе. Шунда свидание булды да инде безнең. Шуннан аралашып киттек, очрашып, һәм апрель аенда безнең никахта булды инде. Апрельнең. Кистеп калсаң син шуны. Әйе. Январьда очраштык, апрельдә никах булды, августның 24-те туй булды безнең. Менә 7 ел хәзер 7 ел дибетик матур гаилә булып, акыллы бер малай үстереп әлегә Самир исемле. Самир бәлкем карап утырадыр сезне хәзерге вакытта телекраннарда. Улым! Сәлам дип әйтсәгез була инде. Сәлам алам. Сәлам бирәсе кешеләргә сәлам бирдек. Балыклар инде әзер, ну тураласы туралды, эшкәртәсе эшкәртелде. Нәрсә эшлибез хәзер менә бу. Әйдә аңлатып узыйк, без эшне кызулатырга кирәк. Миңа хәзер кирәк була таба. Мин шушы балыкларны парда пешерәм. Кыздырмыйм мин. Пешерәсең, аңлашыла синеке. Мин хәзер салат. Монда 2 өлешкә бүленгән балыклар. Монда без пешерәсе балыклар, бу стейклар безнең. Һәм монда безнең салат ясар өчен балык шулай ук туралган. Салатны дәвам итәм мин, чөнки аңа уксус белән бутаганнан соң мариновать итәргә бер 30-40 минут вакыт кирәк. Шуңа күрә мин Безнең хәзер вакытыбыз юк, но маринатла. Уксус салып маринатлыйсың шулай. Сез яшәп торыгыз, мин маринатлыйдырам. Ярар, сиңа кирәк булачак таба. Күреп торасыз таба Кукмараныкы һәм инде безнең тапшырыбызның генераль спонсоры да Кукмара металл савыт-саба заводы ачык акционерлык җәмгыяте. Кукмара Саудия маркасы вакыт белән сыналган савыт-саба. Германия технологиясе буенча үзебездә Рәсәйдә җитештерелә. Уңайлык өчен әлеге заманча савыт-сабаны, шәп савыт-сабаны сез интернет кибет ашада алырга мөмкинсез. Һәм игътибар итегез, һәр табаны алганда әлеге табаларның төбенә карарга кирәк, кастур була ул табамы. Аның астында фирменный Кукмара логотипы булырга тиеш. Бар тик сыйфатлы шәп табалар гына алыгыз. Рәхмәт безнең тапшырыбызның генераль спонсорына. Синең табаны кушып җибәрәм. Совет балыгыбыз монда пешерәбез инде бит. Әйе, пешерәбез. Миңа кулат туз кирәк була. Алары бар. Сиңа син салга тотынган аңлаучы. Ничек уксус салып куймыйсың маразан маринатларга? Ярны турап бетерәм дә бергә нидәм яны салып. Бергә маринатларга. Яхшы. Синең тузың монда бар. Кашыклар бар, күпме кирәк нәрсә эшләр. Мин ишеткән идем, дөресрәге башта мин сезнең интернетка кереп мәгълүмат караганда сезне хактаймы. Күрдем билгеле бер видеоканал YouTube, анда Феликс Муртазин дигән кеше. Бөтен видеоларны ул чыгарган. Кем ул кеше? Феликс Муртазин. Туганмы сезнең? Минем әтием, безнең әтиебез. Һәм инде әниебез Фидания Муртазина. Әти безнең җырларның шигырьләрен яза. Бөтенесенекендә. Бөтенесенекендә. Менә без 3 ел элек беренче җырларыбызны дип әйтсәк тә була инде.
Буйтларыбызны яздырып, эшләп, бергәләп Альфред абый Якшембетов көйләрен инде күбесенчә язып шулай ук бергә. Менә быел 3нче сезон белән шулай ук концерт белән гастрольләргә китәргә әзерләнәбез. Әти ул безнең Феликс Мортазин, ул безнең продюсер, ярдәмче продюсер. Продюсер дигәнләр була. Мен сезгә канат бирүче, сезгә аппаратура бирүче, машина, так, аны нәрсә кирәк. Идеялар. Интернет дигән эшне тә шундый ичерсең. 58нче елга дин. 58нче елга ул бөтен 58 яшь. Интернетны шулай киңли, белә бик яхшы битсенә. Видеолар, сайтлар ясый, сайтлар. Менә сиңа вот нәрсә бетергән алар. Физика, математика. Юк, үзенең теләге белән. Каида сөйләге. Каида укыды ул. Любой нәрсәне үзе тотынып, үзе өйрәнеп, үзе башкарып чыга, шулай бергә. Әни белән. Хәзер Булат миңа кирәк була миска. Алдагы адам дип әйе. Кастрюль. Әйе. Октанышта миска диләрме әллә? Миска диләр октанышта. Кастрюльдә диләр. Менә бу коны ракой. Кукмара кастрюль ярыймы? Әйе, әлбәттә инде. Кукмара. Мана әзрәк кимет әле. Бу 5 кайный хәзер. 5. Әйе. Тагын. Менә шулай. Һәм эшне дәвам итәргә кирәк. Мин карап торам, сез сөйләгәндә эшләмисез икән, неме бердә? Уксус алдан айда нишәтәбез? Хәзер без менә шушы уксус белән суган да кирәк. Әйе, бергәләшеп балыкны без мариновать итеп алабыз. Уксус бар, әйдә эшләй миңа кызык менә бу процесс. Менә Булат беләсеңме? Бу уксусная кислота. Вот дигән уксус түгел, шуңа күрә. 70%лы. Әйе. Безнең көчле балык мариновация итсен өчен без аны хәзер бутап, бергәләп менә шушы перчаткаларны киеп, катырак. Да. перчатка кисәң, кулларны яндырмаска бик яхшы була. Кара әле. Перчаткалар да бар, Ай барсында Ашыймы? кирәк. Әйдә давай Булат, аш. Һәм инде бер капкач, әйдә үзең сал әле, йемә, мин бутыйм. Син бер капкач салып куй менә шушында. Китәме бер капкашына? Сал икән әйдә. Әйбәтрәк пешер, тизрәк пешер. Ай, исе. Булды. Достар, Федерик сүзләренә ышансам, әлеге балык шул уксуста пешеп тә чыгачак икән. Пешеп чыгачак һәм аны пешерәсе дә булмый. Әйе. Адаптациясыз. Менә күрәсезме, аның хәзер төсе үзгәрәчәк. Ул пешеп агарачак. Монда ук безнең бар кыяр. Монда ук булачак суган да салышып. Шунда суган булачак әйе. Ай, исе бөтен җиргә туа дисең. Каян өйрәндең соң син бу рецептны? Моны мин Безнең тәмле көрәшне 4нче сезон алып барабыз хәзер. Күргән юк иде. әни дә пешерергә ярата, бик оста пешерә. Шулай ук инде безнең икесен дә кәштә минем. Алар повар образованиеслары. Так. Аларда. Шулай ук инде кияүләр дә. Мин юк, мин уртанчысы минем абый бар, бер туган апай. Абый Фидель, Фердия апай, Алсу, Миләүшә икесен дә кәш. Алар инде барсы да гомер буе пешерәләр. Мин инде шуларның пешергәнен теләмисеңме инде? карап утырып тор инде күрәсең. Мин бик пешергәнем юк. Но аларга карап сокланганым, истә калгандыр инде. Аларның пешергәнен язып барганым минем истә калган. Я кызык булды бу, нәрсә бу эшне дәвам. Әз генә суган истибез тагын. Әйе. Уксус кирәк булса тагын салып бирәм, яме? Хәзер без моңа әле кызыл борыч истибез. Кызыл борычта салып куярга кирәк. Күрәсезме, менә моның уже төсе агара башлады. Розалия, катлаулылык буенча Фидарисна кончиктор катлаулар кебек. Әйе, Фидариснеке катлаулы. Минеке файдалы дигән. Минеке файдалы. Достар, инде күрәсез, яңа сезонда безнең кухнябыз аш-су бүлмәбез яңарды һәм әлеге менә дигән шәп мотор кухня өчен без рәхмәтебезне белдерәбез Центр мебели кибетенә. Сыйфатлы мебельнең бөтен ассортименты диярлек, кулай бәягә журналистлар урамы 56-нчы йортта. Центр мебели кибетенә зур рәхмәт. Аш-су бүлмәсенә һәр вакыт керәсегез килеп торсын өчен, күңелегез анда тартсын өчен аш-су бүлмәсен әлеге матур эшләмәләр белән бизгә аласыз. Безнең кухняны шундый эшләмәләр белән бизәгән өчен без зур рәхмәтебезне әйтәбез Индиго компаниясына. Индиго компаниясы кухня өчен сыйфатлы, оригиналь фартуклар. Зур рәхмәт. Я, Фидарис, Розалия, нинди эш эшлисегез калды, нәрсә эшлисе бар? Ниндирәк стадияда сезнең эшу процессы? Безнең салат мариновация итә торсын.
Бу Х дип атала бит салат. Хәтерлисеңме? Ул бит булырга тиеш шундый Кишер бар теге аңлашылды. Яндыра торган кызыл борыч салырга кирәк тагын, һәм инде туз салырга кирәк. Аннары инде без аны ясап бетергәч, тәлинкәгә салгач, без аны инде бизибез. Асы икенче процесс. Булат, минем балык пеште. Ярат, Балык минем пеште, все. Ашаса буламы инде хәзер? Була. Әлбәттә. Юк әле булмый. Без аны алып Әле бит куябыз. әле пешмәгән. Гарниры бу әзер түгел. Biz аны алып куябыз, аннан соң гарнир Алып әзерләйбез. куябыз. Әйе. Инде ешен калды һәм салат. Һәм салат ясыйбыз. Буларның барысын да күрербез берничә минуттан, ә хәзергә тәмле көрәштә тәмле реклама. TMTV телеканалында тәмле көрәш дәвам итә. Һәм сезгә төшерәм, бездә кунакта бүген Фидарис Розалия Муртазиннар. Ирле, хатынлы дип әйтгәндә бик матур иҗади пар, иҗади дуэт дисәк тә була. Һәм алар бүген бер-берсенә каршы пешерү осталыгында ярышалар. Безнең инде дуслар, реклама барган вакытта Сәчелең менә бәрәңге янында кишерендә кайнатырга куйдык, пешерергә куйдык, шулай бит? Башта кишер салдык, аннары бәрәңге. Әйе, безнең балык пешеп чыкты Розалияның. Бу вакытта маринатларга куйдык инде. Фидарисның балыгын читкә алып куйсак та була, торсын, шуны безгә әлегә кирәк түгел бит? Юк. Борычладык, кызладык. Һәм балыкка керешәсең, шулай бит? Әйе, балыкны кыздырып алам дидең, балыкка яшенчәләр белән инде нәрсә ясыйсың? Гарнир ясым диде менә. Яшенчәләрдән гарнир ясым диде. Кушып җибәрәбез. Кушып, мин үзем кушырмын. Так, әйдәгез без сөйләшеп алыйк, сезнең менә бәйрәм агентлыгы турында. Гүләй Исламин, чаптыр рус исеме сезнең агентлыгыгызның. Мин шулай дип беләм. Әйе. Бәйрәмнәр алып бару бу, туйлар, юбилейлар, реклама. Без бәйрәмнәр белән инде шөгыльләнәбез. 2008 еллардан бирле. Һәм инде менә бергә гаилә корып җибәргәннән соң без Уртак бизнес булып китте дигән. булып китте дә инде. Уртак эш дирселәге. Һәм Гүләй Снами дип без үзебезнең бәйрәм оештыру төркеменә Гүләй Снами дигән исем куштык. Булай гына шулай. Нигәдер русча? Әйе, без бәйрәмнәрне ике телдә алып барабыз. Кирәк икән русча гына, кирәк икән татарча гына. Һәм татарча исемдә уйлап таптык, менә күптән түгел, 1-2 ел элек кичке уенда дип аталабыз без татарча. Бу инде татарлар шикаят белдерә башладым әле. Татарлар нишәп русча исем кушып җирисә үзегезгә дип. Үзеңдерсең хәзер. Юк, без аны кичке уенда дигән концерт программасы белән без якын тирә авылларны, районнарны әйләнеп чыктык та инде 3 ел элек һәм кичке уенда дип атала иде безнең программабыз. Мин уйладым да, әйтәм без кичке уенда дип аталсак, шулай ук. Отыш булачак. Начар булмас дип әйе. Я. Шулай без инде туйлар алып барган түгел инде, без алып барабыз. Юбилейлар, корпоративлар, шулай ук инде. Завод ачылса андый-мондый, Татнефтьнең бер кайда, Шулай. кирпич заводлары. Мәрәҗәгать итегез. Һәм инде безнең командада, безнең төркемдә бар залны бизәүчеләр, шулай итеп матур итеп бизәүчеләр. Фото видеога төшерүчеләр. Видео операторлар. Хәзер iPhone-га гына төшерәләр ди. Шулай. Кирәк икән инде, шулай ук. Ресторан кирәк икән, без инде тәкъдим итә алабыз. Безләрнең рестораннары бар. Таныш белән. Шеф-поварлар барса таныш. Әйе. Икне без тоткан фермалардан гына алып килеп. Шулай. Шулай. Яшешә дә үзебезнең бакчалардан гына. Менә, күрдегезме? Мәрәҗәгать итегез. Шуңа күрә менә шулай безнең инде май әкрен оливковый май әкрен генә безнең җылына башлады, кыза башлады. Хәзер инде ул кайный башлау белән без шушы балыкларны, стейкларны салып куябыз безнең табага. Аларны аннары әйләндерәбез. Стейк сүзләре. Гарнирга кашан тотынабыз? Гарнирга тотынабыз без балыкны кыздыргандан соң. Розалия бу вакытта Розалия бу вакытта эшли соус. Бу инде безнең гарнирга соус була. Монда мин салдым сметана. Сметана кирәк не жирный, потому что бит минем пешергән ризыгым диетический, шуңа кирәк күпме не жирныйрак була, шул хәтле яхшы инде. Ана салдым шуңа әз генә. Нигә без аны суда гына ясамыйбыз? Бөтенләй жирный булмас ди. Юк, суда тәмле булмый бит, шуңа соус. Барыбер тәмле булып җибәргән әле. Конечно. И аннан шуңа саласың әзрәк лимон. Әйе. Плана карап тора. Син Фидарисны карыйсың, мине тыңлыйсыңмы? Син нәрсә уйламаңга карап тора. Димәк, идә пешерергә яратам дисең инде. Яратам, пешерәм. Инде дигәч аңлашылды инде. Яратам. Безнең менә теге вакыт эштә һаман узгачтын инде безнең Фидарисның әнисе инде, минем кайнана, мин аны кайнана димим бер кашан. Әни, шулай, әни.
бик яхшы. Аңа күбрәк төшә инде. Аңа күбрәк төшә, ул бик тәмле пешерә, безнең бик остаз, әйбәт, шундый тәмле ризыклары белән сыйлап тора ул безне һәр вакытта да. Яшәп мактар иде. Шырып торучы булса. Я, кидәрик. Булат, хәзер менә без балыкларны матуррак итеп салабыз. Булай. Бик матур күренә үзе. Бу безгә кирәк булачакмы әле бу таба? Безгә кирәк булачак, хәзер инде без гарнир Әзерләйбез. әйе. Сез гарнир әзерләгәндә, сез эшләгәндә мин сезгә бер никадәр бирем әзерләп куйдым, әйме? Мин сезгә хәзер Татар халык мәкаленең беренче өлешен әйтәм. Ә сез беләсезме ул мәкаләне юкмы? Икенче өлешен әйтеп бетерергә тиешсез. Туктап тор әле, син сораулар биргәнче, менә безнең пешергән бәрәңге белән кишер. Хәзер шуны безгә дурышлык белән сизәргә кирәк. Ато Ул таралып бетәчәк, изиләчәк. Әйе. Әйдәгез, бу эшне хәзер башкарыйк, аннан соңгы сорауларымны бирәмен. Я имтиханыбызны башлап җибәрик инде. Беренче өлеше аның Татар халык мәкаләләре дип атала. Әйткәнемчә. Әйе, Булат. Беренче мәкаләне сиңа бирәбез. Әйдә, таныйм. Беләсеңме, юкмы, ахырын әйтеп караямы? Әйдәгез. Импровизация монда, импровизация. Татар халык мәкале булай ди. Ашаганда мин телсез, эшләгәндә мин Тынсыз. Ничек кирәдән әйт әле? Ашаганда мин телсез, эшләгәндә мин күзсез. күзсез. Карап чәчте. Кая икән монда? Эшләргә кая кирәк? Кая? Турага. Шундыйда исән эшләгәндә мин үнсез. Жөнсез түгел, үнсез. Бу жөнсез дисәң кызыграк булыр. Яра, исәп әлегә 0-0. Һәм инде алдагы сорау булачак, дөресрәк алдагы мәкаль, ачак Розалия сиңа. Ашка дисәң Зәбидә, эшкә дисәң Җәмилә. Җәмилә. Ашка дисәң Зәбидә, эшкә дисәң Кара Сен Җәмилә ди. Сен беләм яңа башка исем булган. Сен паспортына чыгып карадың бер тапкыр. Бәлки монда Җәмилә дип язгандыр. Ул миңа танышканда минем исемем Роза дигән. Розамы? Әйе, мәйтәм. Роза бик әлләнсә алдамаган бит инде барыбер. Кайсы яктан икән инде бу, мәйтәм Роза исеме. Роза. Ая Роза. Бит инде әйме. Розалия ди. Шуңа күрә ашка дисәң Җәмилә дигән бар булат. Юк, монда исем түгел. Монда кеше исеме түгел. Җәмилә диде, син истә калдыр әле аны барыбер. Аха. Ашка дисәң Җәмилә. Менә Шәйгә дисәң ашка дисәң Зөбәйдә, ул шундук чиреп чаба инде. Эшкә дисәң ул Юк. юк иде, юк иде. Юк иде, Зөбәйдә юк иде. Эшкә ул бөтенләй. Шулаймы? Шулай. Молодец. Ох ты! Юк диде. Мин бер Юк иде. Мин бер бал булды түгелме соң? Бер бал булды сиңа. Бер бал бирәм. Күрдиш? Күрдиш. Бу Җәмилә эшендә 2 бал бирергә була диде. Хәзер имтиханның икенче өлеше. Имтиханның икенче өлеше кайнар таба дип атала. Ох ты! Менә шундый сәлем. Имтихан уйлап чыгардым. Үзем кайнар табага бастырабыз да. Нәрсәдән күрәт? Мин сезгә хәзер төрле мәгънәле, күбрәк мәгънәсез сораулар бирәм. Нәрсәсез? Мәгънәсез ди. Аха. Сез шундук аларга бер дә уйламыйча җавап бирергә тиеш башлагыз. Әйдә, Әйдә, кайнар табаны Фидарис, синнән башлыйбыз, әзерме? башладык әйдә. Эш соравына бирәм инде. Ура күп яптырабыз. Иң беренче бал кортлары бал бирмәсә ни эшләргә? Аларны кайнатырга да, даруга илтәргә. Алар аш ничек кайный? Кайнар утта Ярар. Пешкән йомырка ватылмаса ни эшлибез? ташлыйбыз. Ташлыйбыз. Булды. Җитәр монда кулчап сарта була. Аңлавымча пешкән йомырка ватылмаса ташлыйсыз сез йигездә. Бал кортларын димәк даруга затасыз. Әйе. Һәм инде ашны утта кайнатасыз, шулаймы? Шулай, пычакта урамда. Сиңа җавапларны ышандыңызмы? 5 бал буенча ничә куяр идек? Мен сәткә хәтерләмим. Рәсеткәндә хәтерләмим. Яхшы, аңлашылды. Синең белән эшен дәвам ит аласың. Давай, мен пешерәм, кадәр. Розалия. Әйе. Әзерме? Әйе. Бер кулда чүмеч, икенче кулда табак, сыерның нигә сөте юк? Булмаганга, алып кайтмаганга. Кайдан алып кайтканга? Көтүдән. Көтүдә. Сөт алып кайтканга ба? Әйе. Ярар, икенче алдагы сорау. Кем ашап ябыга? Сыер. Сыер?
Ашыбыз ябыга. Biz көп ашап ябыктан сыйыр күргәнегез бармы? Әгәр дә сезнең сыйырыгыз шундый икән, шөкр кылган. Андыйны эшләргә киңәш итмәсик. Яхшы. Һәм тагын соңгы сорау. Дизайнер җавап бирәме? Кытайча ит тарткыч ничек яңгырый? Ничек була менә? Хон-чон-чон. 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 Синең хон-чон-чоның бармы? Рәхмәт. Минемчә хон-чон-чон җиңде була, Фидарис. Ну, наверное, скорее всего, инде җиңү бирергә кирәк. Җиңү бирергә кирәк дип белим. Бу җавапларда сыерны да ябыктырды, ачтырган. Гомумән алганда, Шәдә белән. бик күңелле икән, юмор хисле. Бәйрәмнәрдә алып барам ул инде, җырлый гына бас инде. И булышамы? Настроение булганда булша. Микрофонны алып, кая әле? Үзем сөйләп карыйм әле дип. Рәхмәт, күңелле җавапларыгыз өчен. Тагын әлбәттә инде 1-2 сорауга биреп алабыз бала турында. Бала белән бит инде әтиләр горурлана, бөтен җиргә кадәр фотларын куярга тырыша, мактанырга, менә улым шулай эшләде, менә булай итте дип. Бигрәк тә инде шоу-бизнес өлкәсендә булучылар. Күпчелек дип әйтәм, бөтенесе әлбәттә. Сез нинди казанышлар белән мактана аласыз 5 яшьлек улыгызның? Безнең Самир ул безгә карап тор инде шулай җырларга ярата. Безнең менә филармониядә үзебезнең беренче концертыбыз сорны булды. 23 апрель көнне. И анда ул безнең Габдулла Тукай көненә садиктан өйрәнергә кушканнар суганасы әкиятен. Ул үзе дискны алып, минем әним бүләк иткән иде диска, шул Тукайның дискасын инде. Ул шуны алып, үзе тыңлап, шул суганасын сөйләде. Яттан. Без инде без аңа шу хәтлен берәм аптырадык инде, үзе шулай өйрәнгән аны. Теге аңа бер кеше дә менә улым давай шуны өйрән әле дип бер кеше дә миңа теге сүзләрен дә тотып утырмадым. Ул шулай дискасын куйган, компьютердан шулай әйтеп, артыннан кабатлап шулай суганасын сөйләде. Безнең концертта да сөйләде. Менә хәтер дигән балада. Шул хәтле күп әле аның бит ниләре, куплетлары. Әлбәттә. Юк, мин беләм. Ятаган кешеләрне, ләкин 5 яшьтә инде зур казаныр. Киләчәктә димәк конференция. Видимо. Розалия Самирның хәтер яхшы икәнлеген, җаваплы икәнлеген астыклады. Син кайсы ягын әйтә аласың? Ошулай инде уялып тормый, үсә төшкәч уяла башлармы белмим. Әлегә инде ул менә кичкенәдән бирле без шая дәрсе салайса. Бер концертта шулай итеп катнашканда ул барыша әйткән иде, әйтәм, малайны тотып тора әле Самирны әйтәм. Безнең чыгып җырлап киләсе бар әйтәм, безнең янга чыгарга может ул әйтәм, син янга чыгарма, ярар дип без җырлап бетердек. Ал барышы җитәкләп алып чыгып бара бит безнең малайны безнең белән уртага басып, безнең белән җырлап бетерде дә Самир инде. Шулай инде башлар иеп, ул вакытта аңа 3 яшьләр тирәсе булган икән, соң инде хәтерләмим. Шулай итеп җырларга ярата малай. Ну, җырласын. Махсус берәр мәктәпкә җиртәсезме, кадәр үзегез өйрәтәсезме? Әлегә юк, менә хәзер инде. Ничектер шөгыльләнәсезме аның белән? Әлегә юк. Әлегә теләге булганда. Менә Үстереп җибәрә кирәк. Миңгол абыйга йөртеп бергә йөрдек инде менә Миңгол Галиевка белән, Татарстанның халык артисты. Менә балалар белән эшләргә ярата ул. Орегано дигән без приправа салабыз аз генә. Так. Шундый хуш исләр көтеп җибәрсен өчен. Кыланып та карый инде, кыланып та карый. Табасы да бит башканы алган. Бу таба инде Ату тегеңә балык тәмәкерәгә может. Яхшы. Аңлашылды. Так, аз генә хәзер тагын утын кушабыз да. Патута кыздыра аласың. Дуслар, әлеге табаларда сез иттә кыздыра аласыз, пешерә дә аласыз. Яшелчәләрне дә монда пешерергә дә кыздырырга була. Кирәк икән кыймакта пешерәсеңме? Нәрсә телисең шуны эшләп була әлеге Кукмара табалары белән. Безнең тапшырыбызның генераль спонсоры Кукмара металл заводы ачык акционерлар җәмгыятенә без рәхмәтләребезне белгертәбез. Кукмара сәүдә маркасы вакыт белән сыналган заводсыба Германия технологиясе буенча үзебездә Рәсәйдә җитештерелә. Уңайлы өчен әлеге заманча заводсыбаларны сез интернет кибет аша да алырга мөмкинсез. Һәм дуслар, Кукмара мәрмәр ислекле инновацион заводсыбалары тәкъдим итә. Мондый югары технологик ислек сезнең заводсыбагызның тышы кыяфәтен бизәп, аны чистартуны җиңелләштерә. Һәм сезгә тагы да яхшырак кулинар шедеврлар ясарга ярдәм итә. Кастрюль, табак һәм чуеннарны Кукмара коллекциясендә
табарсыз біздің тапшырыбыздан келген спонсорына зор рахмет. Мен қарап тұрам, сен әнең медик дегеш бүтін нәрсені перчатка белән эшлисең. Еде шо перчатка белән эшлисең сез? Стерильно булсын өчен. Ну, ничек нитәбез инде менә бит һаман шушындый овощилар ясый башласаң кул бозыла дип. Морепродукты белән кушылса овощилар кулга зыянлы ул, аны кулга бик зыяны бар. Ишеттегезме? Хуҗа бикәләр. Менә шулай перчатка киеп кенә эшләргә кирәк икән. Менә шулай. Белмәдек. Яхшы, зур рәхмәт яңалык керткәнең өчен безнең. Ашу белән Фидель синең. Менә без хәзер соус эшлибез, менә шушы сливканы Аллигаторкага ойнатып, Менә кабзабыз. Менә шушында Безнең инде бу пешерү эшләре финалына якынлаша дуслар. Хәзер берничә минуттан без Федерация Розалияны башка бүлмәгә чыгарып җибәрәчәкбез. Аңар өчен тагын бер сорау. Концертлар дибетик булачакмы? Качан башына сезнең концерт сезоны? Гомумән иҗади планнар ниндирәк? Традицион сорау инде безнең яңа клиплар, тагын яңа дуэтлар. Феликс абыйдан яңа җырлар. Бүгенге көнгә килгәндә булат безнең октябрь айына программа әзерләнә. Октябрьдән инде без концертлар белән чыгып китәбез. Һәм концерт программасы әйләнә дөнья дип аталачак. Шушы җыр һәм инде менә тагын бер 5-6 җыр эшләнеп бетәсе калды. Бүгенге көндә безнең яңа программага 10-га якын җыр бар, үзебезнең яңа язган җырлар инде. Һәм инде шулай ук яңа елга кадәр без чамалыйбыз икенче альбомыбызны чыгарырга, әйләнә дөнья дип аталачак ул. Альбомлар гомумән алар бүләк итәр өченме? Бүләк итәр өчен истәлек өчен концерттан менә кай вакытта сорыйлар сезнең дискыгыз бармы танарга дип. Аларга бүләк итәсебез киләме шундый безнең җырларыбызны безнең концертка килгән тамашачыларга. Ярар. Иҗади планнарыгыз чынга ашуын теләп калабыз. Син бу эшне дәвам ит. Мин инде карри дигән менә шушындый тагын бер приправа инде. Хамсында шуны саласың? Соуска салабыз Бакая китмей ул, әлбәттә. Без диге ташканы дибез. Башта кайнап Минем хәзер теге оформление дип әйтимме? Бизе үршегенә калды. Шәсе пеште, туралы яхшы. Менә салат минем шушылай була инде. Салатны салып куйдым. Салат әзер. Безнең сөтебез, сливкабыз кайнап чыкты, каймагыбыз да кайнап чыкты. Хәзер инде менә шушы карри дип аталган исемләнгән тәмләткеч приправаны без менә шушыны шунда саласың. Салабыз Ай, булай иттереп кыланучылар бездә бик сирәк, гомумән юк дәрәҗәсендә. Айлардан ана белеп эшлисең бу эшләрне. Гомумән эш дигәндә безнең эш процессы да, кайнау да, пешү дә барысы да әлеге кухнябызда ашсыз бүлмәсендә уза. Һәм әлеге менә дигән матур шәп кухня белән безне тәэмин иткән өчен Центр мебели кибетенә зур рәхмәтебезне белгертәбез. Сыйфатлы мебельнең бөтен ассортименты кулай бәягә журналистлар программы 56-нчы йортта. Зур рәхмәт сезгә, Центр мебели кибете. Синең эшең? Булат, безнең инде сливка әзер, соусыбыз әзер. Хәзер инде шушы соусны без безнең балыкларга өстеннән генә агызып, матур итеп бизәп куябыз. Бу соңгы ихтирак дип атала. Яле күрсәт әле ничек матур була икән ул. Син сыйламый дигән буласың. Каранчы кына. Бу Мин бу передачадан соң Булат Федерскә гел пешердеп кенә дөрмөн ахыры. Кухнямдагы ашсуда бүлмәсендәге берничә кәчтүрелемне, берничә табаны, шумешне бүләк итәчәкмен. Туган көненә бүләк итермен әле икенче елга. Димәк, бу Булат, бу ризыкның исемендә бар бит әле. Бу безнең стейк дип передача бу инде без тапшыру буенча күп тапкыр әйтик әймә. Бу бит гади генә стейк түгел, бу стейк по-аргентински дип атала. Һәм инде безнең ризыгыбыз әзер. Ничек инде аргентинский инде? Стейк по-муртазински кирәк монда. По-федорински, яисә по-феликсовски анда. Шундыра кызык, яисә кичке уен стейгы. Яисә кушай с нами, гуляй с нами. Кичке уеннарда менә шулай итеп бер-берегезне сыйларга язсын. Амин. Бик матур булды. Инде дегустация сарвал. Синең дә бит менә. Менә минем дә шушындый килеп чыкты. Диетическое блюдо. Бик яхшы. Һәм достар, арсы бүлмәсенә һәр вакыт керәсе килеп торсын өчен әлеге матур эшләмәләр белән сез үзегезнең кухнягызны бизи аласыз.
Безнең кухняны әлеге эшләмәләр белән бизәде Indigo компаниясе. Indigo компаниясе кухня өчен сыйфатлы, оригиналь фартукларда һәм элмә такталарда ясый. Indigo компаниясына зур рәхмәтебезне белгертәбез. Зур рәхмәтебезне белгертәбез дә Фидарис һәм Розалияны озатабыз. Башка бүлмәгә чөнки аларның барлык әзер саласы гына калды. Һәм чакырабыз монда бүгенге белгечебезне. Сез TMTV каналында реклама карагыз. Бусар дегустация сарвагат килеп җитте һәм безнең иң оста дегустаторларыбызның берсе, кызларыбызның иң оста пешекчеләренең берсе. Камил булсын рестораннар шилдәре шеф-повары Ризапа Хусейнова үзе килде бүген. Ризапа, хәерле көннәр исәнмесез. Хәерле көн, исәнмесез була. Куллар биреп күрешәле. Җәй буе күрешмәдек, җәйегез ничек узды? Җәйебез бик матур итте, Аллага шөкер. Анда бардым. Башта Нижний Новгородка бардым, Сабан туена, Болгарияга барып кайттым. Җиргәнсез икән. Анарсын Сан-Францисконың Сабан туйларын тагын бер мәртәбә үткәреп, эш-пешмәкләр, пәрәмәчләр, бәлешләрне пешереп, мәш китереп, Сабан туй үткәреп кайттык. Аллага шөкер. Бер төркем артистлар белән. Менә җәй үтте дә китте. Күз ачып йомганчы. Яхшы, әйдәгез, без ризыкларга күчик. Безнең бүген дегустация башлыйбыз менә. Һәр вакытта бу яктан, бездән торган сул якта. Менә нәрсә күрәсез, шул бар. Балык бүген Сөләйман балыгы, лосось. Бик матур, лосось, менә шул. Кыздыр балда стейк формасында инде соусы да бар. Стейк формасында бар аның нәрсә без бу яшелчәләр белән. Яшелчәләрне аерым кыздырдылар. Гарнир. Бик матур, киселеше бик матур, бик аппетитле. Лимоннарыннан инде балыкка сыгып тормыйм, аны үзегез ашаганда эшләрсез Алла бирсә. Аның соусы да бик матур гына күренеп тора. Бик күңелгә ятып, кызыл бырышы, бизәлеше матур, кызыл бырышы шундай матурлык истәп тора, аппетит бирә. Бераз соус белән дә кашып карагыз. Менә соусын булай гына куып карыйм. Каймакны кайнатып чыгарды да карри салды, бераз карри тәмләп пешерде. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Пешкән, тәмле. Әйбәт, сүз юк. Бик тәмле. Бик тәмле, яшелчәсендә куып. Яшелчәсен кыздырганда бераз гына суында, согында дөресрәге салды. Соусын дөресрәге. Бу соевый соус кадәр манып алды. Тәм биргән буларга. Бик тәмле. Монсы ташкабак бугай. Дөрес. Ризаба каян белдегез? Дип сорыйсы килә. Бик тәмле. Булганмы? Менә салат. Салат аның бу ничектер бер кабымлык кебек инде үзенә. Чөнки ул алды ши балык, шул балыкны икенче өлешен аны уксус белән 70% уксуста эссенция ясады. Пешереп алды. Шунда кылгатты ул кыярны да һәм суганны да. Истәп бырычлады, тозлады. Шундай менә ачы бер ләкин шәп ирләргә ошый торган, ирләр бик ярата торган. Бер килеп чыгара тиешем. Әшкелтем. Әшкелтем. Юк, яндырмый. Шундай шикәрле дә, әшкелтем дә. Салкын кабымлыкка ир кешеләргә. Менә дигән нәрсә артыннан бик әйбәт. Кайнар чәй артыннан. Бик әйбәт. Алып торыйк бу якта. Ризык хәзер инде әйтерсез үзегезнең фикерләрегезне бу яктагы ризыкларга алып барганнан соң монда диетик ризык күбрәк. Балыкны пешерде, бу катнашучыбыз бәрәңге кишерене пешерде. Бу яшелчәләрне турады. Соя соусын да шулай бутады, майда салды һәм балыкка үзенчә соус ясап алды. Салаттан тотыны ягъни. Салаттан карыйган. Иң беренчедән салатның диетик салат булса да киселеше әзрәк кенә эрерәк. Кишерне, ул бит инде пешмәгән кишер, бу кишерне ваграк иттереп, хәзер бит инде безнең угышлар да бар, төрле угышлар бар. Анарасын озынчалап, аны кишерне нәзек кенә кисеп, озынчалап та кисеп була. Шуңа күрә киселеш ягыннан әзрәк бу миңа ошап бетми. Минус бераз гына. Миңа ошап бетми. Так.
Bir qiyarны кабып караса да, Риздапа тулайым салат турында үзенең тулы фикерен әйтә ала. Ул шундый талантлы. Кызы С. Менә кичерен генә кабып карыйм әле бу кичерне инде. Бу ян кичер кимергән кебек хрым Риздапа. Бу кичерне Пешерәсе идеме? Ясә ваграк. ваграк турарга иде. Теге пешмәгән ризыклардан салат ясаган. Аңлашылды Риздапа, аңлашылды монда. Диетик бу Ризык. әйе. Суда пешкән бәрәңге, суда пешкән кишер, Суда пешкән балык. суда пешкән балык. Ну кишер бәрәңге дә бит әле суда пешкән. Әйе, дөрес. Мин аны да матур иттереп кисер идем. Ник дисәгез, кишерне түгәрәк иттереп кисер идем дә, аны звездочкалар, йолдызчыклар ясар идем. Түгәрәк итеп киссәң, ни була? Әйе. Бәрәңгене инде урталай гына ярда матур иттереп, тоже нәкъ менә шулай иттереп куеп була инде. Ияргә кирәк әле. Әле бит, ну яшьләрдер инде, яшьләрдер, әйме. Әле минем әби әйтмешли, аякларына сыр басмагандыр, әйме. Юк. Вот менә шулай. Шуңа күрә мин аны карап та тормыйм әле. Пешкән инде ул, тызы да бардыр инде аның. Инде Балын капкарга кирәгендә ризык бит. Үзегез әйттегез, калтырап тора. Әйтергә икән дип. Мин инде күп вакыт Булат бердән ашар әйберне әйтәсем килми. Ну алай да бик инде шулай күңелгә булса, әйтәм. Бер чакта әйтсә, Риздапа менә бүген нәкъ шул очрак. Берәр мактау сүз дә әйтергә кирәктер бит Риздапа. Әйе, Булат әйтә ала мактау сүзен, балыгына әйтеп була. Балыгы пешкән. Бу диетик ризык, тызы да әс, соусы да острый түгел, тәмле, балыгы ашарлык, бик әйбәт. Риздапа уртага узык кабаттан. Узыкта я, сезнең хөкем. Хөкем инде мин бу пешерүче кешенегә, Егетебезгә. егет мени ял. Егет монда. Бик әйбәт. Егет булса да, Фәрин бик әйбәт әзерләгән. Менә ир-егетләр бик сирәк әзерлиләр, но җитнә җиткереп тәмле әзерлиләр. Җиңү бу якта. Җиңе бу якта. Монда егет дигәнем, монда бүген бездә гомумән иҗади гаилә иде, ирле хатынлы дип әйтик, Фидарис һәм Розалия Муртазиннар. Ире бүген җиңде. Тормыш кичергән. Без Асыл нәселе. бу яшьләргә инде мин куркып та киттем бер гаилә булганнан соң. Кайта сугыша күрмәсеннәр минем аркада. Бу бит бары шаярып кына бит инде бу. Әйе. Көрәшебез безнең дип әйтик. Ну, әлбәттә, ул аның тормыш җимеше икән, менә тәмле иттереп, матур иттереп әзерләсен. Әле күп әйбер бит хатын-кыздан тора гаиләдә. Әлбәттә. Теге ир-егеткә мәхәббәт ашказан аша килә диләр. Шуңа күрә ир-егетләрне тәмле ашатсаң, йомшат сүз әйтсәң, бу дөньяда бөтен нәрсә кирәкми. Тормышың гөрләп барачак була та инде. Язып алдыгызмы? Әйе, Риздапа, сүз дә юк. Шулай. Я бик зур рәхмәт килгәнегезгә. Мин хәзер аларга сезнең сүзләрне чәчми итеп ирештерәмен. Рәхмәт. Һәм исегезгә төшерәм, бездә бүген белгеч ролендә тәмле булсын рестораннар шелтәре шеф-повары бик оста хуҗабикә Риздапа Хөсәйнова. Риздапа, бик зур рәхмәт килгәнегез өчен. Исән-сау булыгыз, Булат. Уңышлар сезгә. Матур яңа студияларыгыз. Әйе, шадыма. Бик матур, бик шады. Бик инде теге җиренә җиткереп, бөтен нәрсәне ясап куйгансыз. Интерьерыгыз бик матур. Яңа сезоныгызда мин сезгә яңа уңышлар телим. Исән-сау эшләгез. Рәхмәт, Риздапа. Чакырабыз Фидарис һәм Розалия Муртазиннарны. Я кабаттан безнең яныбыздан Фидарис һәм Розалия Муртазиннар тәмле көрәш ахырына якынлашты. Көрәшнең нәтиҗәсе хәзер инде билгеле. Әйтәчәкмен. Риздапа килде, Риздапа Хөсәйнова барысына калып карады, үзенең фикерләрен әйтте. Түкмичә әйтергә сезгә мөгъдә биргәнем, үз эшемне эшлим. Башта синең салатыңны калып карады. Гомумән синең ризыкларга бәя бирде бетик. Яхшы, ирләр өчен бик әйбәт диде. Балыгы да бик әшше диде менә, яндырып алды кебек. Аны хәле куркыныч түгел, яхшы үз нәрсәсе өчен бу салат өчен, бу төр салат өчен бик яхшы. Анасын балык соус белән әйбәт, гомумән бизәлеше дә бик яхшы ди, монда бик күркәм, бик күп эшләнелгән. Бу шул борычны Розалия да әйткән бит, борыч бик матур төсмәр биреп тора дип, әйме? Шул бик матур төс биреп тора ди, бизәлеш ягыннан да
лимоннарын сығып тұрмады, әзгіне қойып қарады. Жеріне жеткен, мұнда әлләне бейленерлік орын топмады. Деп етек, сенің мына бұл ризықларыңа. Шо, молодец. Рахмат. Аннан соң қайдан башлар екен? Салатқа келгенде, салаттан әлбәтте ең бірінші салатны турағанда мен айттым, бұлар барысы шидип, мұндағы бірлер шидипні пішмәге. Чөнки мұнда диетик ризық деген мен. Бұл яқтан айырмалы боларақ диетик ризық. Турағанда, мәселен, кешірні уағырақ тураға, чөнки ол пішмәген қуаттырақ дүние. Ол кешірні қойып қаранда қырым ашады шылайды тұрып. Ғыммен уағырақ турарға еді барлық компонентларында де. Өзінің кеңешін айтты. Шо, есі оғыштан шығарға енді кешіріне ғыммен керегі, қандай езіқларына. Шол еді. Ярар. Һәм тұзға да біразғына жеңілші, аның қарауы ол диетик кейінде. Тұзның аз болуы, анықат өтін шары берді, тұзның істеп те бола. Шолай бәрәңгі білән пішкен кешірге келгенде, пішкен бәрәңгіні пішкен кешір, бәрәңгіні моторрақ ясыралар. Бәрәңгіні ірі кесек біләнде пішірге алар пішкен болғанда, уақламеша ғана. Бик уақламеша, бәрәңгіні зор үлішлер білән, укроп сибу әлбәтте отышлыяқ. Кешіріне әлі звездочка тегі йылдызлар ясапта, мотор фигуркалардан туғарақтап кесең, отышлырақ болады, қонақтар алдына бергенде. Әлбәтте. Балыққа бір нәрсе бейленерлік орын жоқ. Шынапта диетик балық, қауып барады, соғыс та бек келішті де, ол яқтан барсы тәртіпті. Ярар. Яшілер әлі үйленерлер. Сіз аңлаған сіздер енді, мұнда вердикт шығарғанда, сен өзіңді айтын бетін қаталырақ мұнда болашақ. Әйінді? Шылай бет. Мұнан соң Фидарис тоқнайдан башын шықмайын. Ура! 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 Екегіз ішінде бүрікті қайтып сұғыша көрмепті. Бөлектәріміз бар екегізге де. Мен жендермен боларақ. Енді орсы бөлмесінде бар бір құжа беке, құжа ол қатын қыз. Әде біз бұлай ішлік. Бөлек беруіне башлық. Розалия. Тапшырығыздың генерал спонсоры Көкмары металл сауытсаба заводы Ошағы Санерат жамғаятынден әліге ефілке шеф таба. Қыздырасың манда сен пішіресің бі диетик ризық бола ма енді? Рахмет бек зор. Қызған диетик ризық бола ма яғынсын өзіңіз қарарсыз. Сема, қамысы сенің өзіңдік емі. Рахмет яқсын. Шымды өк таба, екігізге де бір өк таба, міне байылығыз табаларға біздің спонсорымыздан спонсордан зор рахмет. Өзіңіздің тілектеріңізді біздің тамашашыларға еріштіре аласыз. Міне сіздің эфир уақыты. Қайсылыз? Баша? Кім башлайды, кім идея тамамлайды? Тамашашыларға енді еңізге тілеклер. Шында келу бізге біз бік шатбыз. ТМТV каналына рахатларымызды білдіресіз келе. Шылай өңді Влад Байрамовқа, Алым Арышыға біздің шыпшы тапшыруыны ұйыштырушыларға әрбірсіне де енді айырым есімдерін әйтіп тұрмайын. Һәм енді әлбәтте Көкмара фабрикасына. Рахмет яқсын біздің шошын передачаға шақырып, шошын бейтемді ризықлар пішірдіргеніңіз үшін зор рахмет сізге. Алла берса тағын шошылай матыр етіп көрішерге ясын. Һәм фұрсаттан файдаланып, өзімнің туғандарыма, өзімнің ақтаныштағы туғандарыма, әнейіме, абыйма, барсына да, Қазандағы әнеге де, әтеге де, башағызға бек зор сәлем айтасыз келе. Ай, рахмет, ай, марвалес, бегерек оқылы қыз өстірген әлі. Игілікли балағым. Бек зор рахмет өзіңізге келген үшін, әлі ризықтар білен біздің сыйлаған үшін, қазір біз оларына әлбәтті юқ ету процесіне көшербіз, әлбәтті камераны сөндірген әтсін. Айынғы тамашашыларымыз, телевизион тамашашыларымыз сізге шылғына кеңеш, тәмлі яшик, тәмлі ашик, тәмлі кірешіні TMTV телеканалынан әр дайым көз әтіп бар еді. Сау болыңыз, ұшырашқанға қадар. Пока-пока.